Хәерле көннәр, мөхтәрәм тамашачылар. Барчагызны да беренче көз көне белән котлап, экраннар алдына мөхтәрәм милләттәшебез, Урта Терешка авылында гомер кичерүче якташыбыз Альбиков Абдулхак Сафиулловичны чакырып алабыз. Чөнки нәкъ бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Әлеге гомер бәйрәме белән аны улы Илнар, хатыны Лидия, балалары Милана ихластан котлыйлар. Безнең якыныбыз көзнең беренче көнендә 1956 елны дөньяга килә. 1973 елны авылның урта мәктәбен тәмамлап, Иске Кулатка училищесына укырга керә. Анда ул шофер, машина йөртүче һөнәрен үзләштерә. Тәмамлап, яшь егет тик торырга ашыкмый. Армиягә кадәр комбайнга утырып, кырчылык эшләре булдыра. Аннары 1974 елны Германия иленә хәрби хезмәтен үтәргә китә. 1976 елның көз айында аны намуслы үтәп авылга кайта. Җиң сызганып, колхозда эшкә алына. Учетчик, механизатор булып эшли. Эш сөйшән егет гаилә корырга ашыкмый. Бары 1986 елда гына үз ярын очратып София Калимулловнага өйләнә. 1988 елда мәхәббәттә бер уллары мин, Илнар туам. 2014 елны кызганычка каршы әтиебезнең ярты җаны, пар канаты, хатыны, яраткан әниебез бу якты дөньяны ташлап китте. Ялгыз калып бу дөньяда яши башлады әткәй. Ләкин Аллага шөкер, буйгырга вакыты калмады. 3нче ел инде мәчеткә йөреп, Аллаһ Тәгаләнең кушкан юлыннан атлап бара ул. Кадерле, яраткан, сөекле әтиебез һәм бабакай. Без сине бүгенге матур туган көнең белән ихластан котлыйбыз. Еракларда синнән яшәсәк тә, барыбер сагынып кайтып, сиңа килеп керергә йортыбыз барын беләбез. Сиңа аталарча кайгыртканың өчен, кирәк вакытта киңәшләреңне биргәнең өчен зур рәхмәт әйтәбез. Син озак кына яшәсәң, без дә бәхетле булырбыз. Рөхсәт итегез, әтине бераз котлап китәргә. Уйладым да, булдым әле шигырь бүләк итәргә. Моннан 63 ел элек урта авылда туган, шаян малай, аннары акыллы егет булган. Әни белән бергәләшеп гомер юлын үткәннәр, бердән-бер малайлары инде буйга җиткәннәр. Мин егет кеше буларак әтидән үрнәк алам. Аның матур гадәтләрен үз күңелемә салам. Акыллы киңәшләре гел юл күрсәтеп баралар. Әти-әниләргә охшап үсә бит ул балалар. Бүгенге бәйрәмең белән сине тәбрик итәбез. Әле бик озын гомер яшәрсең дип көтәбез. Син безнең таянычыбыз, барыбызга зур терәк. Бәхетле гаилә корырга безгә әти син кирәк. Безне кеше иткән өчен бик зур рәхмәт диябез. Әтиебез, синең алда башыбызны иябез. Кадерле Абдулхак Сафиуллович, Тольятти шәһәреннән улыгыз Илнар, киленегез Лидия һәм оныгыгыз Милана юллаган матур теләкләргә без дә бик теләп кушылабыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Кеше
Язмышыбыз бүләге зиннәти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне олы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге зиннәти, гаиләбезнең йөрәге зиннәти, барыбызның терәге зиннәти, язмышыбыз бүләге зиннәти. Өебезнең үзәге зиннәти, гаиләбезнең йөрәге зиннәти, барыбызның терәге зиннәти, язмышыбыз бүләге зиннәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге зиннәти, гаиләбезнең йөрәге зиннәти, барыбызның терәге зиннәти, язмышыбыз бүләге зиннәти. Өебезнең үзәге зиннәти, гаиләбезнең йөрәге зиннәти, барыбызның терәге зиннәти, язмышыбыз бүләге зиннәти, барыбызның терәге зиннәти, язмышы